синең дә SMM-чы буларак, блогер буларак ничек күз алдына китердем. Кулынан бер дә телефон төшми торган, һәм һәр чакта да һәр нәрсәне күзәтеп, һәр нәрсәне теге 5нче күзе белән күрә торган хатын-кыз буларак күз алдыма китердем. Без бит инде блогерлар дигәч күз алдына китерәбез, гел кулында телефон булган, гел нәрсәдер төшереп җиргән, гел үз-үзенә сөйләнеп йөргән кешеләрне күз алдына китерәбез, әйеме? Өлкән буын вәкилләре гомумән теге тимәсез телефоннар кулланышка кергәч үк, алар өчен бу әйбер ят булды, ләкин инде хәзер алар үзләре дә күнектеләр, үзләре дә шул дулкынга кирип киттеләр. Яшьләрне һаман да менә шул телефонга төбәлеп утыра дип кенә сөйләсәләр дә, хәзер үзләре дә шундый ук, җай чыккан саен алар шелтәлиләр иде безне. Хәзер без аларны кайчакта шелтәләп куябыз. Бит менә шул ук телефон ярдәмендә бик күпне башкарырга була. Мәсәлән, күп проблемаларны хәл итеп була. Әйтик, шул ук тел, милләт мәсьәләсендә синең күзлектән менә ничек итеп башкарып була бу эшне? Безнең тапшырыбыз тел, милләт һәм шушы юнәлештә бит инде сөйлибез без тапшырыбызда. Менә шушы социаль челтәрләр аша, интернет аша, телефон аша ничек менә моны үстерергә була? Кешенең аңына ничек кертергә була? Әлбәттә, социаль челтәрләр хәзер менә бу эшкә бик ярдәм итә, дип уйлыйм мин. Кеше күбрәк популяр булса, аңа менә теләсә нинди үзенең башында булган фикерне җиткереп үзенең аудиториясенә, шул аудиторияга аны аңлатып, үзенә күчерә ала аларның да фикерләрен. Шуңа күрә социаль челтәрләрне алып барырга кирәк дигән фикердә яшим мин. Һәм бик күп кешегә аларның социаль челтәрләре булмаса, әйдә эшлик, әйдә ясыйк дип әйтәм. Чөнки эшкә алганда да синнән сорыйлар, синең бармы аккаунтларың дип. Ничә подписчигың бар дип сорыйлар әле. Янсы да бар. Аккаунтларга карап кешенең нинди икән аңлап була. Нинди фикер йөртә ул, кем яклы ул, нәрсә турында уйлый, гаиләсе бармы? Бөтен берне менә секундында аңлап аласың. Син үзең сөйләп барасың. Автобиография язып булаймы? Шуңа күрә челтәрләр кирәк, аккаунтлар кирәк, эштәгез эшкә, тормышка бик ярдәм итә торган әйбер ул. Менә тел, милләт мәсьәләсен ничек күтәреп була һәм ничек үсешенә ярдәм итеп була? Әйтик, буынны милләтпәрвәр итеп тәрбиялисе килә бит инде безнең, әйме? Ничек менә моңа йогынты ясап була? Йогынты ясарга кирәк ничек? Менә татар телен коткарырга, әйдәгез аны үстерәбез дип йөгереп йөрергә кирәк. Сөйләп түгел. Әйе, әлбәттә. Ниндидер креатив әйберләр эшләргә кирәк татар телендә. Һәм алар менә татар телен белмәгән, онытып барган, өйрәнәсе килмәгән яшьләр өчен кызыклы булырга тиеш. Һәм алар нәрсә микән бу? Менә минем дә шундый текә буласым килә, әйдәле мин моны карыйм, аңларга тырышыйм әле дип уйларга тиеш. Менә шунда эш булдырылган булып чыга. Тартылыш булырга һәм җәлеп итәргә тиеш без шушы ниндидер үзенчәлек белән. Әйе, әлбәттә. Һәм без татар милләт дигән төшенчәләрне җай чыккан саен кулланабыз. Син дә бит инде татар активисты һәм димәк син үз артыңнан ияреп китүче ниндидер кипеш булдыручы дип әйтәгәме? Татарчасын тапмадым мин бу сүзнең. Шулай да зурдан кубып тотынган эшләр, әйтик, проектлар чыгышы, ниндидер өметләнгән зур нәтиҗәләр бирмәскә мөмкин, әйме? Кайчакта бәлки милләтебезгә хас сыйфатлар да кымычауларга мөмкиндер инде менә мондый проектларның инде үсешендә, нәтиҗәсендә әйтик, тыйнаклык, горурлык бәлки. Ничек уйлыйсың? Менә проектларны алып барырга миңа үземә бик авыр, менә эмоциональ яктан мин әзрәк кенә каты янып сүнгән кеше хәзерге вакытта. Чөнки менә ничек тырышсаң да әз булып тоела безнең татар халкына, тагын күбрәк, яхшырак, әйдә тагын да эштә. Үзләре бер яктан эшләмиләр дәйме, син эшләргә тиеш. Әйдә менә моны күрсәт, әйдә моны эшлә дип миңа язалар минем язылучыларым. Һәм бу мине әзрәк кенә үпкәләтә. Ничек син үзең эшләмисең? Менә бит синең идеяң бар, тот та эшлә, нигә аны тагын әйдә эшләргә тиеш? Эшләп күрсәт дип әйтергә кирәк, әйме? Әйе. Алар менә шулай таләп итә башлыйлар, син бит инде башлагансың, әйдә эшлә, хәзер синнән тора дип әйтәләр инде. Бу минем өчен бик авыр. Шуңа күрә мин әзрәк кенә менә проектлардан китеп торырга булдым. Димәк, кеше нәрсә, кем үзе эшләп күрсәткәнче, кемнәңдер нәрсәдер көтә. Безгә хас сыйфатмы бу? Менә шулай булып чыга кебек тоела инде. Белмим, аннан соң шул татар башын татар ашар дигән әйбер дә бар бит инде. Нәрсә эшләсәң дә барыбер менә Ләйлә дөрес эшләми. Тагын да эшләмәгән генә гаепсез, эшләгәннең барыбер абынуларын күрәләр. Әйе, күрәләр, янсы да бар. Шуңа күрә менә мин хәзер үземә алдым шундай бер татар проектларын катнашмаска, әйме? Ләкин аларга булышырга. Информатив яктан,
Мен аны рәхәтләнеп эшлим. Мисалга миңа чыгалар, без әнә мондый конкурс хәзер бара, булай эшлибез, тулай эшлибез. Нинди ничә сум акча алып безнең турында язасың дип сорыйлар. Әйтәм, татар халкы өчен, татар теле өчен мин акча алмыйм, әйтәм, рәхәтләнеп үзем сөйлим. Минем аудиториямда аны ярата, андый әйберләрне, андый мәгълүматны. Шуңа күрә мин аны акча алмыйчы, менә блогер буларак чыгарам үземнең битләремдә. Мин күзәттем синең Инстаграмда аккаунтыңны, син анда гел русча язасың. Әйе, аудиториям минем 50%-тан артык урыслар яки татар телен белмәгән кешеләр. Ансы бер һәм комментарийларда мин гел татарча җавап бирәм, татарча язсалар. Чөнки мин ике телендә беләм. Ләкин менә бу аккаунтым иң башыннан киткән менә урыс телендә. Шуңа күрә аудиториям шундый төрле җыелды. Анда хәзер казахлар да бик күп җыелдылар. Без дусларыбыз белән берничә видео казахлар телендә язган идек. Алар интернетта бик актив булып чыкты. Һәм безнең видеоларны бик яхшы карый башладылар Казахстанда. Шуңа күрә менә казахлар да безне мине укый башлагачтын инде. Язасың инде урысча. Калган халыклардан да ниндидер яхшы якларын үзләрен безгә алырга, алдынгы якларны. Без ничек ябышып калганбыз гормоннарга име. Гормон моңай булырга тиеш, мондый булырга тиеш дигән сүз бар безнең. Тиеш. Әзрәк кенә булай да була ала икән дип уйларга, фикер кертергә өйрәнергә кирәк. Менә әйдә мисал буларак китерик әле. Син бит инде Кытайда да яшәгән кеше, әйтәгәме, Балида да яшәгән, Төркиядә дә яшәгән кеше. Әйдә берәрсеннән нәрсә алырга мөмкин, мәсәлән, кытайлылардан үзебез өчен? Кытайлылар, мәсәлән, алар бик эшчән халык, монысы билгеле. Алар Бездә ялгау түгел инде. Менә безнекеләр барыбер без дип яшибез. Менә минем гаилә дигән әйбер. Менә дәүләт дип яшәү. Бездә андый бер әзрәк. Монда патриотизм булырга тиеш. Алар менә безнең якты киләчәк, безнең илебезнең киләчәге дип эшлиләр. Без эшләгәндә әниемә, әтиемә, иремә, хатыныма дип эшлибез. Менә үземнең йортыма дип кенә эшлибез. Шуңа күрә менә башта башлыйбыз йорттан, аннан соң бәлки авыл, подъезд булырга мөмкин ул. Аннан соң урам, әйме? Аннан соң шәһәр, аннан соң инде үзебезнең менә Россия Федерациясе турында уйларга кирәк дип уйлыйм. Монда милләтне үстерү һәм телне үстерү турында уйлаганда да нәкъ шулай. Башта үзең турында, аннан соң нәкъ гаиләң турында, аннан подъезд, аннан нәкъ шулай глобаль уйларга кирәктер, әйме? Башта әлбәттә татар теле ул гаиләдән килә. Ләкин мәктәпләр булмаса, мәктәптә укытмасалар, ул авыррак булачак. Чөнки тирә-юньдә интернетта туктаусыз урысча гына. Бу аларга әзрәк кенә авыррак. Сіңмей ул татар теле. Сен аның бел ишетеп тормыйсың. Ләкин ул җиңел булган. Сен бөтен яктан да татар телендә сөйләшкән кешеләр. Хәзер алай түгел. Беренче сүзләрне сен яңа сүзне ишетәсең, сен ул рус телендә булачак. Сен уйламыйсың да аның татар телендә варианты бардыр. Уйламыйсың да, сен шул кала ул рус телендә ишетеп ул сүз. Шуңа күрә әйтәм бит, арттырырга кирәк татар контентын. Ничек итеп арттырабыз без аны? Әйдә, бер генә сирем булса да, менә мәсәлән, минем подписчикларым арасында әмма күбесе татарлар утыра, бар араларында урыслар да. Әйдә, тагын да менә шуларны арттырыр өчен мин нәрсә эшли алам икән? Беренчедән калькалаштыру. Аласың да менә урысларда яки инглизләрдә нәрсәдер яхшы әйбер барлыкка килгән икән, тот та шул вариантны татар телендә эшле. Башыңа уйлап таба алмыйсың икән яңа әйберне. Менә калькалаштырып торасың әлегә. Бу ниндидә булса конкуренция булачак инде урыс теле һәм инглиз телендәге булган контентка. Аңлашылды. Менә синдә шундый акция барды, әйме, YouTube'да буга ялгышмасам, татарча сөйләшү акциясе, бер атна дәвамында татарча гына сөйләшергә, әйме? YouTube'да булмады, ул менә тормышта булды. Шулай итеп менә ачуым чыккан, менә татар теле ул гаиләдә генә булырга тиеш, гаиләдә генә калырга тиеш дигән ниндидер мәгълүматлар яза башладылар блогерлар. Әлбәттә, ул түләүле постлар икән аңлашыла, инде күренеп тора. Кеше гомердә дә андый пост язмый үзе теләп. Һәм минем ачуым чыгып, мин әйттем, 7 көн буе әйтәм, бөтен кеше белән татарча сөйләшәкмен. Эксперимент. Һәм син җәйләп иттең монда үзеңнең танышларыңны? Беренче тапкыр мин үзем генә уздым аны интернетта сөйләп бардым. Икенче юлы инде минем белән буласыз килсә, әйдәгез кушылыгыз. Бер 40-ка якын кеше ахырга килеп барып җитте. Анда 70-тән башлаган, 40-ка киттек. Чөнки барыбер авыррак инде кешеләргә кемдер
куркып кала, кимдир бүтүнөй Мәскәүдә ул экспериментны ясады, аңа күбрәк тә авыррак булды. Аның якын тирәсендә татарча белүчеләр булмаса тагын да катлаулырак. Ну, алар алдан эшкә килеп, менә бу атнада мин татарчаны чишәчәкмен дип, менә үзләренең эштәге утырган кешеләрдән ризалыкны алып, шулай экспериментта катнаштылар. Мөмкин әйберме бу? Әлбәттә мөмкин. Бөтен кеше аңлатырга тырыша, аңларга тырыша. Хәтерләмәгән кеше искә төшерә үзенең мәктәптә укыганын, татар телен. Бик кызык булды эксперимент. Ике кеше генә минем белән аралаша алмады. Берсесе Сириядән килгән бер ир кеше иде. Ул мин урысча гына өйрәндем. Показанча не знаю диде. Показанча булган татарча булган. Казуслы очраклар булдымы инде дә булса? Ну, казуслы, чөнки мин бер кешегә дә аңлатмыйм, нигә мин татар телендә сөйләшәм. Минем бит элекке танышларымны да күрәм дә бит, булар аптырыйлар. Мин аңлатып тормыйм, мин хәзер эксперимент, түзинде дип, менә шулай булырга тиеш дип аптырап калалар алар. Ансы кызык булды, әйтәм бит, алар инде менә мәктәптә өйрәнгән бит, мин татар теле кирәк булып чыкты бит әле бу бит ди миңа алар. Алар бит татарча сөйләшкәнгә күрә генә. Димәк, менә уже 15 ел үткән мәктәптән, алар бер тапкырда татарча сөйләшмәгәннәр. Аларга кирәк булмаган ул. Менә мин алар белән сөйләшкәчтем, искә төште. Исләренә төшергәннәр. Менә бездә татар җанлы булса да, татар булса да, татарча сөйләшә белсә дә, үзен татар дип санамаучылар да бар, әйме? Татар дип язылган булса да, татарча сөйләшә белмәүчеләр бар. Менә халык санын алу якынлаша Ләйлә. Менә бу очракта менә шушындый тыңлаучыларга, әйтик, подписчик дип әйтик инде язылучыларга, чөнки хәзер бит инде бәлки әлеге минутта радио тыңламаслар да, ләкин бәлки алар Инстаграмнан күрерләр аны. Ничегрәк менә аларга әзрәк менә шушы үз аңнарын уятып җибәрергә микән? Ул бит вакытында уяналар инде алар. Менә күп очракта мин сиздем, татар телен камил белмәгән кешеләр үзләрен ничектер мин татар дип әйтүләреннән уя алмыйлар. Аларга әлбәттә авыр. Чын татарлар дип атыйбыз без аларны, татар телен яхшы белгән кешеләр, аларга гел төзәтеп торалар. Блай әйт дибеме, аларга әлбәттә авыр. Мин дөрес татар түгел дип уйлый башлыйлар алар. Ләкин алар үзләрен татар итеп сизәләр икән, татар телен бөтенләй белмәсәләр дә алар татарлар дип уйлыйм мин хәзер. Элек әлбәттә мин татарлар рәтендә идем. Татар телен белмисең икән, бар кит, кирәгем бар. Син безнең халык түгел. Әйе. Хәзер мин аңлыйм, алар шундый тартылалар. Аларга шул хәле кирәк татар теле. Алар бөтен җирдән әйтәм бит, татар телен яхшы белгән кешеләрдән караганда, алар татар телен милләте өчен хәзерге вакытта күбрәк тәшриләр. Күбрәк җан аталар, әйе. Аларга татар теле кирәк. Аларны сусаганнар шундый каты. Гаиләләрендә булмаган, мәктәпләрендә булмаган татар теле. Без аларны аңларга тиеш һәм шуңа күрә татар телен яхшы белгән кешеләр хәзерге вакытта аларга ярдәм йөзеннән төрле кызыклы, менә ул Мәрфуга әби булсын Актаныш районында, төрле районнардан булсын, ләкин алар контент эшләр икән татар телендә. Ясагыз сез бер-ике җөмлә өстәгез. Фото гына куеп бармагыз Инстаграмыгызда. Җәй диләр дә куялар. Әйтәгез, бер-ике җөмлә өстәгез. Кеше бәлки кирип, карап, укып, сезнең җәйге көннәрегез турында күбрәк белерләр, татар теленә якынрак булырлар. Сездә бит ниндидер кызыклы диалектлар да була. Әйе, һәрбер районның. Безгә барыбызга да менә Казанлыларга бик кызык андый белән укып барырга, карап барырга. Син балаларың белән татарча сөйләшәсеңме? Мин балаларым юк. Син апаңның балалары. Апаның балалары, әлбәттә, татарча сөйләшәбез. Әйе, алар инде шундый гаиләдә тәрбияләнәләр. Гомумән, менә мин сине шаккатым татар җанлы булсаң да син татар җырларын тыңламыйсың икән. Гомумән татар эстрадасы белән кызыксынмыйсың икән. Бездә ничек күнегелгән? Әгәр дә син татар икәнсең, син татар җырларын белергә тиеш, син татар халык җырларын белергә тиеш. Аннан соң бит әле менә тел өйрәнүнең дә бер ысулы диләр. Әлеге җырларны тыңлап, җыр тыңлап тел өйрәнеп була дип әйтәләр. Мин тыңлыйм бит татар җырларын. Ләкин Илһам Шакиров булырга мөмкин, Мөнир Ганиева, Айдар Галимов, Салават. Аларны әлбәттә мин тыңлыйм. Алар минем плейлистта бар. Яңа йолдызларны мин бөтенләй белмим. Миңа аларның ничектер текстлары үтми күңелгә. Ничектер җиңелчә кебек тоела. Күптән түгел интернет кысалар бардым. Ул салонда гел татарча гына музыка уйный инде. Анда клиплар иде. Клипларны карап утырам, менә анда ошым килмәгән 20 клип булды бугай.
Барысы да бер төрле инде. Менә алар басканнар кайын янында. Ширемгә шүгәләгәннәр дә, җырлыйлар да җырлыйлар. И һәрбер җыры да мәхәббәт турында инде. Бүтән тема юк икән җырлар өчен. Шуңа күрә митәм юк. Миңа бу ничектер ардырды. Шуңа күрә мин аны... Артур Исламовны тыңлыйсыңмы? Артур Ислам беләм инде. Мин аңлыйм ул татарлар турында җырын куйган инде. Аны мин Рөстәм абый аркылы гына беләм. Ул куйган үзенең аккаунтына аның клибын. Илгиз Шәйхразиевны тыңлыйсыңмы? Илгизне беләм. Темалары да кызыклы. Син ничектер теге мәхәббәт турында, теге каен турында, чәчәк турында гына җырлыйлар дисәң дә, ләкин бит әле татар эстрадасында бар төрлеләр. Альтернатив җырлаучылар. Алга мәсәлән. Тыңламыйм. Алма. Булмый, булып чыкмый. Айгелендә тыңламыйм, Гауганда тыңламыйм. Ничектер менә Гауга үзе бит шусы да шундый аңлыйм. Мәйтәм, миңа инде ошамый, керми күңелгә. Мин яратам менә салмак җырларны, элекке мотивта, элекке аранжировкаларда. Менә сез татар яшьләре элекке җырларны белми дип әйтәсез менә тыңлаучылар. Өлкән буын, әйме? Яшь, барыбер чагыштырмача яшь, чөнки яшь буын, әле хәтта безне дә яшь буынга кертәләр. Яшьләр хәзер башка җырлар тыңлыйлар, алар теге кызыксынмыйлар, алар белмиләр, Таһир Ягуповны белмиләр, Хайдар Бигичевны беләләр, нигә белмәсеннәр? Менә безнең каршыда Ләйлә Лерон утыра. Илгиз турында әйттегез, Илгиз белән мин таныш, ләкин бер җырын да тыңлаган кеше түгел. Нәчен? Тыңлап кара әле. Кызык өчен генә булса да, менә хәзер эфирдән чыгып тыңлап кара әле. Чөнки аның да темалары төрле. Безнең татар йолдызлары, татар җырчылары да төрле темаларны кузгаталар, актуаль темаларны кузгаталар дип әйтер идем. Һәм әйтә алмыйм, аларның җырларын тыңлап татар теленә өйрәнеп буладыр дип. Ләкин көйләп кенә булса да, ничек тә булса да, бер генә сүз булса да кирип калырга мөмкин. Менә белесезме, сизелә башлады миңа татар җырларында, яңа менә альтернатив җырларда. Алар ничектер менә урыс телендә язганнар да ул текстны, һәм тәрҗемә иткәннәр кебек. Әйе. Шуңа күрә минем колагыма кисе дип әйтеп, мин бай яшьмиләр бит инде, бай дип әйтмиләр бит инде дим дә, мин тыңлый алмыйм. Әнә тел өйрәнүне нәрсәдән башларга кирәк? Нәрсәдән башларга була, синеңчә? Китаптан инде, китаптан аласың да өйрәнәсең, 1, 2, 3 дип баштанасың. Хәзер китап тотып укып утырмыйлар, син моны Ну юк, кирәк булса утырасың, мин утырам, төрек телен өйрәнеп утырам, инглиз телен мин китап тотып өйрәнеп утырам. Бүтәнчә булмый ул. Кирәк икән, дөрес итеп өйрәнәсең кирәк икән. Димәк, калырга кирәк түгел. Былай тегеләй белән аралашу өчен 15 сүзне яттан өйрәнәсең дә инде, рәхмәт, сау булыгыз, исәнмесез, бетте. Шуннан башлыйсың, мәсәлән, белмисең икән татар телен, Татарстанга күчәсең икән, бер 50 сүзне ятлап куярга кирәк. Менә мин шулай күчәм, Һиндстанда яшәгәндә шулай күчтем, аннан соң Кытайда да яшәгәндә тырыштым инде менә. Аннан минем Кытайдан минем бер генә сүзне истә калды, шәшә, рәхмәт. Аблай гел өйрәнәсең сүзләрне. Чөнки син аларның территориясендә шул мөхиттә яшисең. Әйе, алар белән бер телдә сөйләшергә тырышырга кирәк дип уйлыйм мин. Шуңа күрә бер 50 сүзне ятлап куйсаң, син инде алар белән бер рәттән сөйләшә аласың. Минем шуны да әйтәсем килә тыңлаучыларыбыз өчен, Ләйлә Ләул полиглот. Ничә тел беләсең, Ләйлә? Мин өйрәнәм инде менә, мин билингвал булып саналам инде, рус теле һәм татар теле минем бер рәттән дип үмид итәм. Әлбәттә, татар телендә камил түгел, рус телендә камил түгел. Аннан соң төрек теле белән, инглиз телен мәктәптә укыганым һәм хәзердә менә әзрәк кенә өйрәнергә тырышам. Ләйлә, бик зур рәхмәт безгә килүең өчен. Ләкин мин күз аллаганча блогер булмадың әле, син бер тапкырда кулыңа телефоныңны тотмадың әле инде. Бүген минем ял көнем. Шундый ял көннәре, шундый вакытлары була, әйме, диетик көннәр? Әйе, менә бер атнага бер көнне мин ял көне дип санап алам. Менә бүген ул шундый көнгә туры килде. Димәк, бүген синең юк, син алай әйтмә инде, бүген бер генә пост булса да урнаштыр, Болгар радиосында булдым дип, я бер генә сторис булса да куй ярыймы? Татар теле турында сөйләштек, милләт турында сөйләштек дип. Әлбәттә, инде менә шушындай яшьләр булганда, татар активистлары булганда, бүгенге көн белән бергә атлап, яшьләрне дә үзләре артыннан ияртеп һәм шулай милләт өчен җан атып йөрүче яшьләр булганда, бетмәячәк милләт, Алла бирсә, бетермәскә тырышачакбыз, әйме? Мин аны бетер дип уйламыйм да. Минчә шуны сөйләп йөрисең, бетә дип. Менә бит куа. Бетә дигәч, бетә дип әйтәләр бит, әйме? Бетмәй дип сөйләргә кирәк. Борылып карагыз, мин шу хәтле эшләнәм икән, шу хәтле кирәк икән, мин татар мөхитеннән чыкмыйм бөтенләй. Сиңа кирәк икән, син аны берничә табасың. Шуңа күрә бетми.